Иң матур юллар син йөргән юллар. Иң тәмле сулар син биргән сулар. Иң йомшак куллар син сөйгән куллар. Иң якты моңнар син белгән моңнар. Иң кайнар эзләр син баскан эзләр. Иң моңлы күзләр син баккан күзләр. Иң тугры сүзләр син әйткән сүзләр. Иң сабыр йөрәк синең йөрәгең. Иң талмас беләк синең беләгең. Иң изге теләк синең теләгең. Иң бөгелгән бил ул синең билең. Гөл сибелгән тел ул синең телең. Уч тотмас күңел синең күңелең. Әнием сүзләре. Әниемнең үзелеп әйткән сүзен күңелемнән алып ташламам. Усаллардан бер үк ярак йөрө. Бәхет балам шуннан башлана. Әниемнең әйткән һәрбер сүзе яхшылыкка торадыр дәшеп. Олыларга олы, кешегә кеше була белсәң, шул бәхет. Яшь чакта, сау чакта дәрьялар, диңгезләр кишәргә ишкәк тә, кайык та табылыр. Давылда адашсаң караңгы төннәрдә яктырып әнкәеңнең йөрәге кабыныр. Яшь чакта, сау чакта даныңа, малыңа, җаныңа дуслар да, ярлар да сарылыр. Хәсрәткә тарысаң дугада күкләргә илереп тик газиз әнкәең сагыныр. Яшь чаклар, сау чаклар болыттай мәңгегә кайтмаска җилләргә сарылып агылыр. Ахыргы көндә дә чәчәкләр күзендә күрерсең, әнкәең карашы чагылыр.